Фәритнең начар чир белән берничә елдан бирле көрәшүен белсәк тә, аның һәрчак елмаюын, күзләрендәге өмет чаткыларын күреп, киләчәккә планнар корып яшәвен ишетеп торганлыктан, мондый хәлнең шулай тиз булуын һич кенә дә көтмәгән идек. Без бит инде аңлыйбыз, милли мәдәният автономия бит инде бюджетның организация түгел, күбесе бит инде аның лишний үз акчасына эшләнде. Күптән дә түгел Казанга барган идек, җырлыйк әле. Передачасына шунда да ул безне җибәрде үз акчасы белән такси нанимать итеп. Ул такси безне иттән алып китеп, 11-нче яртыда төнне безне кайтарды кичке. Шул таксистка үз акчаларын биреп, үз малын биреп, безне Казанга озатып, кайтып җиткәнебезне көтеп торып, үлгә кереп җитеп чишенмәдем дә звонит итеп, шул хәтлек бөтен эмоциялары белән шундый шатландым. Моннан 22 ел элек Димитровградта татар автономиясе оештыру турында сүз чыккач та, беренчеләрдән булып аны Роза Әхмәтҗанова белән Фәрит Халиуллиннар хуплап чыга. Соңрак әлеге автономияны Фәритнең үзенә дә җитәкләргә насыйп була. Безнең шәһәрдә татар халкы бик активный халык. Килер, муни безнең 8 направление, безнең автономия 8 направление. Һәр бер направление яшьләргә карасаң, ветераннар, муни ветераннар безнең Чишмә клубында 120 ветеран дигән. Үйләре кичер, муни минбар дуруларын карап торам, шундый мотор 120 яшьләр, 100-дән артык яшьләр занимательләр. Үзе зур заводның җитәкчесе булганлыктан, буш вакыты аз булса да, ул автономия эшчәнлегенә яңа сулыш өрде. Татар тормышына кагылышлы һәр төрле чаралар оештырды. Шәһәрнең татар мәктәбе ачуда гына түгел, гомернең соңгы көннәренә кадәр ул аның эшчәнлегенә ярдәм итеп яшәде. Аны зурайту турында хыялланды. Мәктәпнең бөтен тәрәзәләрен, ишекләрен ачтырабыз. Бу быелга безгә хупланган быелгы эшләр. Киләсе елда безнең бу ремонтларны без дальше продолжать итәбез. Аллага шөкер, моннан берничә ел элек Фәрит хыялланып йөргән эшләрнең байтагы үзе исән чакта ук тормышка да ашты. 22-нче мәктәпне бергә ачтык. Мәктәп хәзер матур гына үсә бара. Быел да 22-нче мәктәптә почти 50 бала җыелды. Чынлап тұрып, бик яхшы организатор еді. Материальный яктан да біздің националь культурный автономияға поддержать едік. Бар нәрсеге де үлгерейді. Өз ішінде де, мектеп ішінде де, жәмғият ішінде де, гаиләсендә де. Һәр жердә дә үлгерейді. Һәрбер безгә дә игътибары җитә. Ул ярдәм итмәгән булышмаган кеше калмагандыр безнең шәһәребездә. 16 меңнән артык татар гомер итүче Димитровград шәһәрендә милли тормыш һәрчак кайнап торды. Биредә һәр ай саен гына түгел, һәр атна саен диярлек чаралар уздырыла, акциялар оештырыла. Шуңа күрә дә 2015 елда өлкәнең милли тормышында актив катнашып, уңышлы нәтиҗәләргә ирешкәне, халыклар арасында үзара дуслыкны ныгытуга керткән тырышлыгы өчен ул губернатор премиясенә дә лаек булды. Бу премияны миңа биргән премияны мин бирәмен. Безнең Димитровград шәһәренең 20-нче мәктәп музеена, анда без яңа музей ясыйбыз. Шул безгә помощь булыр. Фәрит Мәләкәс районының Атнагыл авылында Роза апа белән Фасих абый гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Аңардан соң тагын 3 бала туа. Бүген инде ишле гаилә ял яисә бәйрәм көннәрендә бергә җыелганда зур стәлләр куярга туры килә дип шаярта иде Фәрит. Бу йорт безнең шундый урын, кая җыелабыз без монда. Безне ул объединять бергә бөтен семьябызны җыштырып торган урын безнең. Алла шөкер, что әни әти исәннәр. Безне шулай мөмкин каршы алырга. Ульяновск өлкәсенең атказанган машина төзүчесе, губернатор премиясе лауреаты, Бөтен дөнья татар конгрессының алтын медале иясе, 59 яшьлек Фәрит Халиуллин мәңгелек йортына да туган авылына кайтты. Аны соңгы юлга озатырга авылдашлары гына түгел, Ульяновскидан һәм өлкә районнарыннан йөзләгән дуслары килгән иде. Урының җимакта булсын, Фәрит дустыгыз. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.